Чираттагы котлау хатын без Иске Атлаш авылыннан алдык. Бүген 24 апрель көнне үзенең матур туган көнен газиз балабыз Гүзәл Каюм кызы Рахманкулова каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан әтисе Каюм, әнисе Роза, кызы Эльвина, апасы Зөлфия, җизнәсе Алик, балалары Марс, Зарина, Эмир, сеңлесе Лилия кытлылар. Кызлы әни бәхет тенчеге. Кызын кояштан да яктырак. Ягымлы да, матур шәшкә кебек, бигрәк татлы, балдан баллырак. Һавадагы якты йолдызым син, бар дөньяның гүзәл сылуы. Тормышымның бәхет күбәләген, нинди бәхет кызлы булуы. Безнең алтын алмабыз Атлаш авылында туып үсте. Мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка техникумын тәмамлады. Кулына техник-технолог, кондитер дипломы алып, Тольяттига эшкә дип китте. Хезмәт юлын анда башлады. Ләкин озакламый Татарстан башкаласы Казан шәһәренең бәхетле кибетенә эшкә урнаша. Берничә ел эшләгәч, яңадан Тольяттига кайта. Бүгенге көндә шәһәрнең олы бер кондитерка фабрикасында баш пешекче булып эшли. Аның уңган куллары бер дә тынгы белми. Ул матур-матур тәмле тортлар пешерә, өстәвенә үзе уйлап чыгарып киемнәр тегә. Ә инде бәләкәй моделе яраткан кызы ул киемнәрне сөеп киеп йөри. Алтын алмабыз, газиз балабыз, яраткан сеңелебез һәм апабыз. Рөхсәт ит сине чын күңелдән бәйрәмең белән котларга. Саулык ул бу дөньяда иң олуг байлык. Анысы булмаса берни күзеңә күренми дияләр электән үк картлар. Шуңа күрә без сиңа ул саулыкның күп һәм селкенмәс, кырыштай нык булуын телибез. Киләчәктә дә безгә шулай сөенеч, терәк, киңәшчебез, сердәшчебез булып матур гомер кичер. Без сине барыбыздан нык яратабыз һәм мөмкинлегебез чыккан саен кунакка кайтканыгызны көтеп калабыз. Бәхетле ата-анага Ходай кыз бүләк итә. Ләкин ни соң кызганышы, бер көн ул кызын китә. Улыгаеп җитте дә ул, очар кошлардай булды. Үз алдына шәхес булып матур гаиләсен кырды. Үз баласы булса да ул безгә һаман кичкенә. Насыйп кылсын күрүләре алда сөенеч кенә. Бәхетләрең ташып торсын, шатлыгың ешрак килсен. Раббым үзе сөенечен кызганмый сиңа бирсен. Йораклардан торып сиңа матур котлау юллыйбыз. Синең хакта уйламыйча бер минут та тормыйбыз. Кадерле Гүзәл Каюмовна, чын күңелдән бар теләкләргә дә без бик теләп кушылабыз. Туган якларыгыздан котлау сүзләре белән бер рәттән музыкаль күчтәнәш тә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Bola